Саулармысыз, хөрмәтләребез, бар табигать уянып, яңары шырына аяк басты. Иртән кирилгән рәхәтлек бөтен табигатькә инде. Агышлар да яңа сулыш алды. Бирләнеп яфрак яра башлады. Нозга сусаган күңелләрне дә ниндидер яңа хисләр, яңа хыяллар урап алды. Хәтта мәхәббәт хисләре дә яңадан бөреләнеп, бер яңа сулыш аласыман. Әйтерсеңле, яз сулышы җиһанга яңа тормыш, яңа яшәеш вәгъдә итә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, һәр яңа туган көн бары тик шатлыклар алып килсен. Без Алмаз Гәрәев һәм мәхәббәте яңадан туган Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркемебез белән Манзара тапшыруның сишәмбе чыгарылышын башларга әзер. Бу бит Апанаевлар йөргән урам, Тукай йөргән урам. Монда һәрбер адым үзе тарих дип әйтә иде. Аның тарихы борынгы Греция һәм Римга ук барып тоташа. Беренче телевизион реклама кайчан һәм кайда барлыкка килгән соң? Әйдәгез тарихка күз салыйк. Мин урта гасырлар Венеция мөхитенә чумган кебек булдым. Чөнки карнавал битлекләре күргәзмәсенә килдек. Әйе, кыз бала үстерү үтә дә җаваплы. Ул дөньяга килә, синең балалар бакчасына йөртәсең, мәктәпкә илтәсең, институтка урнаштырасың, булдырылганча тормышын тәэмин итәргә тырышасың. Ул көннәрдән бер көнне таныш булмаган кешенең сиңа шит булган фамилиясын ала да өйдән чыгып китә. Нәрсә генә дисәк тә бөтен балалар да исән сау булсыннар. Амин. Рәхмәт. Кемнәр кигән аны? Нинди йөзләр яшеренгән? Бер ара үзебез дә бит йөзебезне яшереп йөрергә күнегеп, җәмәгать урыннарында битлек кияргә мәҗбүр идек. Битлекнең төрлесе була, ул ниндидер серлелек биреп сине танымаслык итәргә дә мөмкин. Нәрсә генә булса да, битлек бәйрәм бизәге генә булганда күңелле. Сүзебез бал маскарадларда киелә торган битлек турында. Венеция стилендә ясалган битлекләрне күрәсегез килсә, Венециягә барыгыз. Мин урта гасырлар Венеция мөхитенә чумган кебек булдым. Чөнки карнавал битлекләре күргәзмәсенә килдек. Электән элек кешеләр матур итеп киенеп, битлекләр киеп карнавалларга бара торган булганнар. Әйдәгез әле битлекләрне бергә карап үтик. Карнаваллар инде 10-нчы гасырдан ук узса да, аларны 1296 елда гына рәсмиләштергәннәр. Карнавалларның барлыкка килүе һәм чәчәк аткан чоры Венеция белән бәйле. Битлекләр карнавалның мөһим атрибуты. Соңрак битлекләрне карнавалда гына түгел, көндәлек тормышта да киеп йөри башлаганнар. Мы привезли из Санкт-Петербурга от арт-центра выставку «Магия карнавала». Без Санкт-Петербург шәһәренең арт үзәгеннән экспонат битлекләр кайтарып шундый экспозиция ясадык. Карнавал традицияләре Рим империясенә барып тоташа. Моның турында бик озаклап сөйләргә мөмкин. Күргәзмәдәге стендлардан бу турыда бик күп мәгълүмат алып була. Һәр битлекнең үз герое, үз аңлатмасы бар. Монда нинди генә битлекләр юк. Дель Арте комедиясе персонажлары Пьеро, Арлекин, Артемида, Бриллиант Песси, Джокер, Густина. Битлекләр Сваровски ташлары, каурилар белән бизәлгән, ифрат дәрәҗәдә матур, зәвыклы. Есть некоторое количество масок базовых. Монда сез ак маскалар күрәсез. Шундый битлекләрне алып, маскерарилар, ягъни маска ясаучылар аларны төрлечә бизиләр. Аннары саталар. Бу коллекциядә шулай туды. 1797 елда Наполеон карнаваллар үткәрүне тыя. 20нчы гасыр тулысынча бу матур тамашадан мәхрүм була. Бары тик 40 ел элек кенә 1979 елда карнавал кире Венецияга әйләнеп кайта. Италия хакимияте Венеция тарихы һәм мәдәнияте мирасын яңадан тудыра. Ел сайын карнавал үткәрә башлый. Федерико Феллини да карнавал турында фильм төшерә. Монда чыннан да Венециан мөхитенә чумасын кебек, шундый матур битлекләргә карап, күлмәкләрнең нинди булганлыгында күз алдына китереп була. Һәрбер битлек чын сәнгать әсәре. Детальләрен бик озаклап, тукталып карап торып була. Без менә ТНВ битлеге кидек. Бер дигән реклама булып та күренеп тора.
Соңғы берничә дистә ел дәвамында реклама яшәеш көнкүрешнең төрле өлкәләренә үтеп кирип, җитди игътибар таләп итә торган өлкәгә әверелде. Хәзерге дөньяны рекламасыз күз аллап та булмый. Кеше аңына, ихтыяҗларына яраклашып яшәгән реклама хәзер үзе дә җәмгыятькә зур йогынты ясый ала торган көчкә әйләнде. Көн сайын радио тыңлаганда, телевидение караганда без, сез, хөрмәтле тамашачылар, рекламаны тыңларга, карарга мәҗбүр буласыз. Ой югары, ойга менәсем килә. Ойга менеп түбән карап реклама тарихын беләсем килә. Ул һәр вакыт без яраткан фильм һәм тапшыруны белән урамның һәр почмагында игътибарны җәлеп итә. Газета журналларының 40%-ын алып тора. Сүз реклама турында. Ничек кенә булмасын, бүгенге көнебезне рекламадан башка күз алдына китерүе кыен. Аның тарихы борынгы Греция һәм Римга ук барып тоташа. Беренче телевизион реклама кайчан һәм кайда барлыкка килгән соң? Әйдәгез тарихка күз салыйк. 1941 елны Американың бер каналында бейсбол матчы вакытында сәгать компаниясының реклама ролиге күрсәтелде. Нәкъ менә әлеге ролик телевизион рекламаның башлангычы булып санала. Россиядә телевизион реклама тарихын 3 этапка бүлеп карарга мөмкин. Аның беренче этабы СССР чорына туры килә. Иң беренче телевизион реклама 1964 елда күрсәтелә һәм анда кукуруз шәкәренә реклама ясала. Ул 2 минутлык ролик була. И скажу вам без утайки, эти блюда без труда у любой домохозяйки получаются всегда. Ул мюзикл элементлары булган кыска метражлы фильмны хәтерләтә. 1984 елда беренче Бөтенсоюз реклама фильмнары бәйгесе уздырыла. Телевидение инде мәгълүмат чарасы гына түгел, төп реклама чарасы буларак та кабул ителә. Реклама үсешенең икенче этабы 1992 елдан алып 2000 елга кадәрге чорны үз эченә ала. Монда инде рекламага сәнгать әсәре буларак карарга мөмкин. Чөнки аны әзерләүдә режиссерлар һәм танылган актерлар да катнаша башлый. Помаши маме дип аталган әлеге социаль роликны хәтерлисезме? Нәкъ менә 90-нчы елларда Россия тамашачысы өчен чын социаль роликлар күрсәтелә. Ләттә алар 2-3 минутлык була һәм тамашачының күңеленә үтеп керерлек итеп ясала. Һәм бары тик 3-нче этапта гына безнең илдә реклама сәүдә тәргешенә әверелә. Аны ясаганда кызыклы образлар һәм идеялар кулланыла башлый. Беренче тапкыр графика кулланыла башлый, ясалган символлар һәм геройлар барлыкка килә. Рекламаның сыйфаты да яхшыра. Реклама алдына товарны төрле яклап мактау, тамашачыны кызыктыру максаты куела. Һәрбер товарның үз маркасы булдырыла. Күп очракта товарның идеясы юмористик формада тәкъдим ителә. Елдан-ел Россия рекламасы чит илнекен кысрыклап чыгара башлый. Безнең илдә реклама буенча чит ил коллегаларына конкурент булырлык белгечләр барлыкка килә. Парам-парам-пам. Пам. Бәрмәнчек яз көне иң беренче булып берләрен чыгарган тал һәм язгы яңарыш символы. Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленең костюмнары, аларның бизәкләре аеруча игътибарга лаек. Әйтерсеңләр Бәрмәнчек ансамбле керәшеннәренең борынгы киемнәрен, тәңкәләрен саклаган. Алар кая гына барсалар да, керәшен киемнәренең оригиналларын табарга, аларның күчермәсен булса да алып кайтырга тырыша. Хәтта киемнәрен, кулланышта йөргән әйберләрен, кул эшләрен туплап, музей ачу хыяллары да бар. Беләсең булмас? Хәзер яратырга. Сәбәбен эзләми, артык катлауландырмый, чын күңелдән яратырга кирәк. Әллә исән калабыз синең белән, әллә килгән китсен, булган бетсен, яратам бетте китте. Бу спектакльнең исеме. Кәрим Тинчурин театрында җырлы биюле премьера.
Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры сәхнәсендә кабат премьера «Яратам, бетте китте» дип исемләнгән җырлы биюле комедия дөнья күрде. Тамашачы күңеленә аеруча хуш килде бу спектакль. Күркәм, үрнә һәм сабак булырлык вакыйга тасвирлана әлеге пьесада. Әсәрне Актанышта укытучы булып эшләүче Ләйсән Әминева язган. Спектакль режиссеры Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов. Әсәрнең исеме «Хушлашырга ашыкма» дип атала, лирик комедия инде. Менә шул мәгънәсе шул ук калды. Хуш дип әйтергә ашыкма. Чөнки тормышта яңа исемләр барлыкка килергә мөмкин. Хуш дияргә ашыкма. Хуш дигән дип әйткәнче башта төптәнрәк уйла дигән фикер салынган. Әбиләр, бабай үз тәҗрибәләреннән чыгып, бу яшьләргә әкрен-әкрен генә бу яшьләрне кирәкле кысага тыгалар һәм тормышта тагын бер парның аерылышмауына сәбәпче булалар һәм яңа ике пар барлыкка килә шушы вакытта. Җырлы биюле комедия булса да, моңсу һәм уйландыра торган сәхнәләр дә шактый булды. Кыскасы, тамашачы көлде дә, моңлы татар җырларына кушылып, җырлап та алды. Комедия мәхәббәткә багышланган. Баш рольне миңа бирәчәкләрен алдан ук Зөфәр абый кисәтеп куйган иде инде. Шуңа күрә миннән алдан ук мораль дип әйтим, әзерләнә башладым. Ләкин монда үзеңнән чыгып башка кешене уйнау килеп чыкмады. Ул үзем. Мин тормышта да шушындый кеше, ул минем образыма туры килә. Мин үзем булып уйныйм монда. Үземнең яшьне, үземнең мин дә хәзер өлкән яшьтә бит инде. Шуңа күрә үземнең яшьне уйныйм. Фаил карт белән аның карчыгы Мәйсәрә шактый гомер иткән, күпне күргән пар. Алар үзләренең хаталарын искә алып, яшь буынга гаилә кыйммәтләрен аңлатырга тырыша. Яшьләрнең бер-берсен аңламавы, кайчак сабырлыклары җитмәве Фаил картны борчуга сала. Уеннан башланган эш тормыш тәҗрибәсенә әйләнә. Парлар ялгышларын аңлап, яңадан кавыша. Хәзерге яшьләребездә нәкъ шулай итеп үземне күрәм, аларда да үземнең яшь чагымны күрәм. Biz de şunday biz başındaydık diye aytayım indi. Менә хәзер олгайгач, тәҗрибә булгач, инде аларга үзебезнең тәҗрибәне бирәсе килә һәм менә безнең сәхнәдә дә шушы тормышыбыз дәвам итә. Тормышыбызда нинди проблемалар бар, ул безнең сәхнәбездә дә күренә. Ул проблема бик авыр проблема түгел, ул безнең бер-беребезгә карата мөнәсәбәт. Шушы мөнәсәбәтләр әйбәт булсын өчен дибрәк куелган спектакль бу. Җырлы биюле шайырларга бай спектакльдә бетеп баручы авыл проблемасы да күтәрелә. Спектакль ахырында шәһәрдән авылга кайткан кыз насыйп ярын табып, җиләкле аланда кала. Авылларның ничек яшәгәннәрен яңалыклар аша гына беләбез. Монда без татар гаиләсенең, татар әби бабасының ничек итеп безнең борынгы йолаларыбызга тугры калганнарын күрәбез. Күрше хакы, тәңре хакы. Спектакльдә күршеләрнең дус тату яшәүләре күпләргә үрнәк була ала. Бу тамашада килен төшерү йоласы да үз урынын таба. Образ инде минем өчен инде ул теге яңа образ дип әйтмәсем, ничектер теге үзем белән тәңгәл килә торган образ инде. Зөфәр абый инде шулай күреп, мин декреттан чыккач та инде сиңа минем ролем бар дип пышылдап минем колагыма, мин инде шул вакыттан ук ышынып йөрдем. Шушы роль миңа эләгәчәк дип. Һәм менә бүгенге көндә шулай бергә рәхәтләнеп эшлибез инде. Әлеге спектакль инде күп вакыйгалар белән үрелеп килә ул, һәм яшьләр өчен дә бик кызыклы булыр дип өметләнәбез без. Яшьләр өчен дә шулай ук, урта буын өчен дә шулай ук, өлкән буын өчен дә бик кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Спектакль ике составта уйнала. Бу спектакль чын күңелдән яратырга һәм сөйгән ярыңа тугры калырга өйрәтә. Бәйрәм табынына дип грилдә кыздырган телеңне йотарлык шашлык әзерләүеңнең сыры нидә иде? Менә шын татарча әйтеп әйткәндә ите свежий булсын.
Әйме? Ол бірінші мәртебе қатырылып жібітілген болмасын. Маринадына келгенде. Мына не қадар өзіншелірек болса, шул қадар тәмлірек. Тек ең мүхімі білесің ме сірі нәрседе? Нәрседе? Шын көңілден, мұхаббат толы еректен әзірленерге тиіш. Ой, рахмет. Pastırma çava pişirdi. Malatimden. Шашлык үшін қалын ян ете алына. Ит йомшақ болсын үшін башта киви турап салабыз. Yumuşaklı olsun. Киви янна лимон да істейбіз. Шашлык үшін тона ете алында. Аны телемләп кискәч, тапыйбыз. Итне, киви, лимонны бір сауытқа салабыз, шабыр үләне істейбіз, үстіне зәйтүн майы құябыз, тоз бұрыш сибәбіз де, барысын бірге қатнаштырып, 1 сағатқа үстін қаплап құябыз. İkinci kebabımız lüle kebaptı. Toyuq lülesi. İçinde var toyuq lülesi. Ул арада тауықтан лүле кебаб әзірлейбіз. Аның үшін туш итінен фарш, суған, тоз бұрыш алына, біраз сарық майы да қошалар екен. Tuz istiyor. Bir balaca da kuyruk. Koyun kuyruğu. Ябышмасын үшін құлны суға мана-мана, итне шампурға кидіртәбіз. Pastırmamız da hazırdı. Onu da şişe bırak. Маринатланған итке дә шират жетті. Kebap hazırdı. Cedirip pişirmeye. Mangala. Мангалда күмір қыза, шашлыкны пішірәсі генә қалды. Kebap hazırdı. Nuş olsun. Әзербайжан кебабы белән шашлыгы әзер. Қонақханаға рахмет етіңіз. Татарстан Республикасы Yazушылар Бірлігі ағзасы, Бәллүр қалам, Бұлғар радиосы премиялары лауреаты, 3-ші яңа татар жыры премиясы лауреаты, ғымен бек көп премиялар лауреаты, Татарстанның от қазанған мәдениет қызметкері Рәсима Ғарифуллинаны қаршалайық. Рәсима ханым, саумысыз, қош келдіңіз. Аллаға шүкір, сәмісіз. Сәлемлейбіз, сізні юбилейіңіз білән шын көңілден тәбриклейбіз. 1 апрельде туыңыз бұл шояруғына бісің? Әлбетте шояру енді. Шояра дүнияға келгенмін. Yüzігізде болған яқтылық, yüzігізде өк шағылан, ішігізде болған яқтылық деп айтуым. Ижат юлығызды нешік башладығыз, шоң тұрынан сөйлешейік әлі? Ижат бала вақыттан енді мектепке оқырға кіргенше ауылдағы шыршы түбіне орындық қойып, шуңа мені бастырып, әйді сөйлелі Рәсиме деп, әкиетлер сөйлеп, нәрсе шыға баштан. Өзіңіз ойлап шығарып сөйлесіз. Әйінді, анда енді Тұқай да бар, аны да сөйлейм, ішткен енді қояндар. Суанасы да бар анда, Шүрәлі де бар, һәм өзімнен де бар істеп. Бүтінісін бұтап бірге өзіңіздің үстеп? Бұтап түгел. Әр бір ауылдарда бетінде ол шыршы бәйрәмнәрі бір смені кішкене балаларынықы, бір смені ұлыларынықы бұла. Бірісінде біріне сөйлейм, тезгене сөйлейм де, егіріп үйге қайтып тегі пакетіні бөлек пакетіні қоям да, екінші смені құтағы егіріп келем, екінші әкиет біле. Әлі жетіз шоқ қайлекерде болғансыз екен, әйме? Яқын, енешегіне. Кірдің шықты, көзсәлем, тезгене арада ұлғайып та келесіз, әйме, екінші сменіға сөйлер үшін? Ұлғайып түгілінді, шулы күнні бет ол. Йо, аңлайым, екінші сменда бетін бүтен түрлі балалары бұл сөйлерге дейіз? Әйе, үлкеніріклерге сөйлеймінді, башта кішіреклерге, нарызурырақларға, шуңа қора башылегендір енді, әкиетіні де алыштырам бет. Әлігі шоқлық қазірде сақланған ма? Бар әзірек. Яқшы, бұл бала шақ тұрында болды, тұрмыш елінің қойсы шырында сіз Шынығу мәктәбін өткенсіз екен? Шынығу мәктәбі ол менің өтті Берім шәһәрінде хәрби заводта эшләгән вақытта. Қолыма құрал берділер.
шаңғыға бастырдылар, бушлат кидерділер, қалын бүрік кидерділер, салқын, Урал бит, шығып кетем территория бойлап, әйленірге, түнне біле түнгі сағат 2-лерде бір өзім, жырлый, шиғырлар шығара, міне шынығы шулай болды. Мұнсысы физик яқтан шынығы болды. Қолыма құрал берділер, дұшман көрсең, от дейділер кі бұры. Әйбет атам, қазірде сұфқанылла. Соқланы бірақ отыр әлі. Сөз білен оту ұсталығы әлі бар ма сізде? Сұфқаналла, анысы сайында менің дәуенемнен келе, әткейімнің әнесінен, біздің нәсіл Мирғазис ұқмасыларға барып тұташа, әбейім яғыннан. Ол шиғырлар язайды біздің, міне шулай кімге де болса, біреуге тілегіп қалау шиғырайет деген ауру. Міне, сіз құралында есеп қалдығыз, сөзінде есеп қалдығыз. Құрал білен ясалған жерәқетке қарағанда, сөз білен ясалған жерәқет ұзағырақ түзелі дейлер. Түзелмеске де мүмкін. Сіздер солай білесіз екен. Міне, жерәқет ясамышағына бізге де шиғыры күштене шалып білгенсіз мүмкін ме аны ештерге? Әйдегіз. Хайырлы ирте. Сіз бит хайырлы ирте, әр бір кішіге хайырлы ирте кетірушілер. Рахмет. Баш ішінде қияш күлі, хайырлы ирте. Бар табиғат сәлем әйте, хайырлы ирте. Көл үстінде балық ойнай, хайырлы ирте. Сиыршықлар баласына тәмлі жем илте. Бар табиғат хызырланы, хайырлы ирте. Туған яқның әр бір күні бәхетлі ите. Урман шаулы, қышлар сайры, хайырлы ирте. Шишмелер дә жыр сузалар, хайырлы ирте. Bir Xudayım ғаниметі хайырлы ирте. Кішілікнің бары тик ул үмітлі ите. Жер yüzіне ұлы бүлек хайырлы ирте. Раббым біздің изгі ғамел қылғанны күте. Хайырлы ирте, дусларым, хайырлы ирте. Көңілімде иман нұры, хайырлы ирте. Subhanallah, amin bir kuşlar kursun. Hemen Resime Garifulli'nin Roza Garif bilen butamılar mı? Butamılar. Şiğriyette min Resime Garifulli'na, jurnalistikada min Roza Garif 25 yıl rayon gazetesinde min jurnalist bulup işlegen kişi. Hazır layıklı yalda. Өзіміздің районда ішлей тұрған үміт халық фольклор ансамбліне үйрейм. Шында жырлайым, аны біздің Татарстанның Татарстанның атқазанған мәдениет қызметкері Фирдания Ғабдылхақовны Бәліртенова жетәкілей. Шулай ұқ бесте йылдызлары клубына да жүрмелі мен, аны да ол жетәкілей. Рәсима ханым, бұл 18 яшілік юбилейіңізні деп әйтекіндедір зорлап өткеру шарасы болашақ ма? Әлбетте, район китапханасында халық китап сүйушілер жиын алып, инде бір сөйләшіп алдық, бір ұшырашу болды. Міне 27 апрель күні кешкі сағат 7-де менің туған ауылым Балық Бестесі районы, Балташ, Юлсовина екесімін ауыл ол біздің. Шул ауылда, клубта бәйрем кешесі, ижат кешесі болашақ, Алла берса. Кім тілей шул келе, әм кіра ала? Рәхим етсінлер, кім тілей шул келе ала, ашық, ишіклер, әр кімге де, юреклер де ашық, ишіклер де ашық. Әміне, журналист боларақта, шағир боларақта, кішінің қимметі тұрмышта өзгере ме? Әм сіздің көбісінше нәрсе бір шей? Кішінің қимметі бәлки өзгермейдір де. Әміне, кішіге қарата фикер, кішінің башқаларға қарата болған фикері, һәм бұл тұрмышның қимметі бір қадар өзгере, әлбәтте. Дүния бетгел өзгеріште тұра, бір де тек тұрмай. Yazmışını біреу де сайламай, ауыр мы, жеңіл мы yazılған, ғұмырлер yolunda ілішке алтыны, күміші табылған. Ғұмырыны біз меннер өлшәмей. Әр кімнің сәғаты белгілі, туасы сәғаты суғылған, yazmış табыласы мезгілі, барсы да белгілі. Сіз енді шиғыр білен жауап бердіңіз, ижатығыз бұл сұрауларға жауапны көптен тапқан, әзір бірде юғалып қалмайсыз. Жыр сәнғатына, мұсы енді сол ансамбльге үйрей башлағашқына туды ма махаббат? Жыр әткейден келе, әткей гармонда ойнайды. Гармонын ойнап жібереді, қызым жырлайды. Мен жырлайым, әтей нәрсе ойнай, соны жырлайым. Мен солайды. Аннан соң оқырға кіргешінде, менің түбендегір мектебіне кірдім. Юлсовиндан алып қайттылар мені әбей баба жанынан оқырға кіреге. Оқытушы әр кішіге жыр берді. Біздің ол Факи апа еді, Ахметова Факи апа. Орны жәннетте болсын. Міне шушы жырны үйренігіз, әр бірігіз. Сіз шуннан жырлай башларсыз дейді.
Миңа солдатлар электе. Ыззатып вокзаллар каршында, маңгайдан үптеләр аналар. Әник жыр юлын сайламадыңыз? Бик теләгән идем мин 9-нчы сыйныфны бетергәч театраль училищега барырга. Килделәр артистлар күчмә театрдан. Җибәрмәгез инде, кызыгыз кирәк булса диделәр. Ризалашып беткән әти, әни, менә шулай итеп каршы килделәр дә 10-нчы класска укырга киттем. Аннары инде журналистика, аннары инде иҗтимагый сәяси институт, аннары инде редакция, аннары инде халыкның эш белән тәэмин итү бүлеге, анда директор булып эшләдем 15 ел әле мин. Менә шулай язмыш чалып китте. Дөресрәк сайлагансыздыр да бәлки. Кім біле? Язмыш алдан сайланған деп едіңді. Тапшыруға келіп, шындай іштәліклі жауапларығыз үшін, фикірлеріңіз үшін бек зор рахмет сізге. Бәлки дұрысты сайланғандыр, әмі ләкин мен бары бір екінші юлдан кеткен болыр едім, әгер де меңа кері екінші мәртәбе яшарға мүмкінлік берселер. Чөнки мен менә хәзер сәхнәдә яшим. Мен язам да, мен жырлайым да. Жырлайсығыз келеме? Әлбетте. Хәзер біз сізге әлігі мүмкінлікні біләк етешәпкіз. Манзара тамашашыларына өзіңіздің жырығызны жеткірірсе. Қонаққа келгенше рәхмет яусын, тұрмышығызда, ижатығызда оңышлар тілеп қалапсыз. Рәхмет. Вағда еткенше сөзіні Рәсима Ғарифуллинға тапшырайық. Ол жыры білен де сүйіндірір. Şeşini taray, ay nuruna yüzünü koyup, kökte yüze bulutlar, sudağı ay şevlesinde dibrele dünüp yıklar. Şakap kalarında yıldızlık damgası var. Süyüm bike, hanı bikenin patşalık tehlikesi var. Süyüm bike, halkımın yıldızı bit, senin bilen gururlanam, minde tatar kızı bit, senin bilen gururlanam, minde tatar minde tatar kızı bit. Білесің ме? Yok. Бұлай ғына сұрадым, білем енді білгеніңні. Біліп ки сәхифәсіне бірер премия берерге керек. Чөнки ул хатын қызлар тарафынан иң яратып көтіп алына тұрған сәхифәгә әйләнде. Хезмәттәшебез Лилия Гыйзатуллинаның киңәшләре шундый илһамландыра, шундук яңа кием аласы килә. Әйе, киемін де ал, премиясын да бир дә бир. Ул сәхифәне тында алмыйча караган өчен миңа премия бирергә кирәк. Лилия, рәхимит.
исәнмесез. Җәй ул йол һәм сәяхәт вакытына түгел, туйлар чорыда. Шуңа күрә сәхифәдә бу теманы да читләтеп узмаска булдым. Туйыгыз инде бу сезонга билгеләнгән, ә менә күлмәк алырга өлгермәгән булсагыз, безнең киңәшләр сезнең өчен. Искиткеч, гаҗәп, сокланырлык, таң калырлык. Туй күлмәкләренә күз салсаң, хисләреңне менә шундыйрак сүзләр белән аңлатасың. Асимметрик йырыклар, зиннәтле чәчәкләр, бала итәкләр. 2023 елның туй күлмәкләре романтик дизайннан алып, провокацион формаларга кадәр тенденцияләрне клашлый. Аларның кайберләрен сезгә дә тәкъдим итәм. Кабарынкы итәкләр, мода нинди генә юнәлешне алса да, кабарынкы итәкле туй күлмәкләре модасы бетми. Алар төрле тукымадан, күп катлы, каскадлы булырга мөмкин. Бик күп кызлар туй образын мондый күлмәктән башка күз алдына китерми. Үтә күренмәле тукыма 2023 елның туй күлмәкләре тенденцияләре арасында иң популяр дисәң ялгыш булмас. Шелтәр катламнары, ялтыраулык аппликацияләр, җиңел тукымалар туй модасына ныклап кирде. Мондый тукыма күлмәкләргә романтик рух өсти, шул ук вакытта кәләшләрдән берникадәр кыюлык та таләп итә. Ялтыраулыкларга мода туй күлмәкләренә дә кагыла. Дизайнерларның фикере буенча 2023 елга кәләш һичшиксез ялтырарга тиеш. Гламур ялтырау, сәйлән, мәрҗән, пайеткалардан чигелгән бизәкләрдә чагылыш таба. Алдагы тренд кабарынкы җиңнәр. Дизайнерлар аны үзәк элемент буларак куллана. Ул гади генә күлмәкне дә эффектлырак итә. Романтик күлмәкләр ошый икән, бу иң яхшы вариант. Аларның бик зурлары да, үтә күренмәле кечерәк формалары да актуаль. Бантлар тренды көндәлек киемнәрдә генә түгел, туй күлмәкләре өчен дә актуаль. Алар образга, яшьлеккә хас нәзакәтлек өсти. Мондый күлмәкләр бик заманча күренә. Бантның зурлыгы мөһим түгел. Бик күп дизайнерлар шәчәкле бакчалар, кырлар белән илһамлана, һәм бу аларның иҗатында бик оригинал юнәлешләр таба. Булай да матур туй күлмәкләрендә романтик пионнар, назлы ромашкалар, зиннәтле гөлләр чәчәк ата. Каю йырыклар, кисемнәр. Мода күрсәтүләрдә 2023 елның күп кенә туй күлмәкләрендә бу тенденцияны очратырга мөмкин. Алдагы тренд бала итәкләр. Алар күлмәкне күләмле, тирре, хәрәкәтчән итә, романтик рух өсти. Мондый күлмәк барлык төр гәүдәгә дә килешә. Стереотипларны җимерергә яратучылар кыска туй күлмәкләрен сөйли. Алар да модадан. Мондый күлмәкләр кәләшне үзенчәлекле, элегант итә, матур да, уңайлы да. Әлбәттә, бер сәхифәдә барлык туй күлмәкләрен кулашлап булмый. Сезнең игътибарга Барселонада узган туй мода атналыгыннан видео тәкъдим итәм. Анда дизайнерларның 2023 елгы мода коллекцияларын күрә алачаксыз. Тәкъдим итү бездән, ә инде сайлау сездән. Нинди генә кисәгез дә, бу көнне сез һичшиксез иң матуры булачаксыз. Мин сезнең белән саубуллашам, бәхетле булыгыз. Вакыт булганда шәһәребезнең истәлекле урыннарын, тарихи биналарын карап йөрү шундый кызык, моңарчы күрелмәгән әллә нинди ачышларга тап буласың. Салмак адымнар белән җәяү атлаганда һәрбер бизәкне күзәтеп сокланырга мөмкинлек табыла. Мәркәзебез татар архитектурасының тарихи биналарына бик бай. Көндәлек тормышта бу биналарга әллә ни игътибар ителми. Бер мизгелгә тукталып, Казан Федераль университеты профессоры, декан Резидә ханым Мөхәммәтшина белән Казан урамнары буйлап тормыш турында сөйләшеп йөргәндә төшерелгән сюжетны карап үтик. Бу минем яраткан урамым, яшьлек урамым, Муса Җәлил урамы.
Муса Джалил урамы, аның исеме, Муса Джалил исеме бу урамга бирелә 1956 елда. Аннан алданрак бу урамның исеме була Петропавловский урамы. Кремлевскийга хәтле Петропавловский урамы, а Кремлевскийдан соң Акчурин таққарага. Нигә бу урам миңа бик якын? Монда студент вакытта, менә шушы минем арттагы бинада Казан дәүләт педагогия университеты иде. Тарих һәм филология факультетында мин укыдым. Ул факультет шул хәтле зур иде. Монда рус әдәбияты, рус теле отделениесе бар иде, татар теле, татар әдәбияты отделениесе бар иде, тарих отделениесе. И без шул хәтле дус яшәдек. Бергә укыдык, дуслаштык. Бу урам студентлар тавышы белән тулган иде. Мин хәтерлим, кайсы лекциялардан бик тыңласыбыз килмәгәндә, менә шушы кинотеатр Родинага бара идек. Кино карарга, аннан соң ул киноларны үзебезчә, без бит инде рус әдәбият, рус теле отделениесидәге кызлар, шуларны анализ ясый идек. Шундый кызык вакытлар иде. Аннан соң мин хәтерлим, безнең Казанга килде группа «Машина времени». И билетлар сатылды менә шушы филармония бинасында. Анда, беләсезме, чират 1-2-3 километр булгандыр. И без чиратлап шушы бер-беребезне заменять итеп шул чиратта тордык, алдык билет, и шул хәтле бәхетле идек. Менә шушы урам ул яшьлек, бәхет, мәхәббәт белән тулган. Менә шушында без фотога төшкән идек диплом алган вакытта безнең группа белән. Хәзер бик күңелсез бу бинада инде студентлар тавышы ишетелми, но минем күңелемдә алар мәңгегә калган. Мин Казан кызы үзем туып үстем Төньяк бистәсендә, Северный поселок дип атыйлар инде. Ул бит инде бик ерак поселок. Студент вакытында бик озак автобус белән барырга туры килә иде. И минем шундый хыялым бар иде. Казанның үзәгендә яшәргә. Ул үзәк кенә түгел, азан ишетә торган үзәктә. Игел автобус белән үтеп китә идем бу иске татар бистәсен. И үземчә уйлый идем, и Ходаем, и Раббым, шушы урамларда яшәргә насыйп булыр микән миңа дип. Менә Аллаһ Тәгалә ишеткәндер минем сүзләремне. Инде бу урамда, менә бу Каюм Насыйри урамында мин яшим инде 15 ел. Мин мондан фатир сатып алдык без монда, и без монда яшибез. Бу иске татар бистәсенең иң матур, иң зур, иң гүзәл урамы дип мин саныйм. Чөнки монда яшәгәннәр татар байлары, татар сәүдәгәрләре, дин әһелләре, һәр бер йорт монда ул үзе бер тарих. Монда Мәрҗани мәчете, монда Апанай мәчете, монда уянасың азан белән йоклап китәсең. Шул хәтле яңа тыныч була. Бу урамны әйтергә була иске татар бистәсенең жаны дип. Иске татар бистәсе ул татарларның Мәккәсе, ул Казанның жаны. Бу искиткеч уран. Аннан соң бу урам бик борынгы урам. Аның иске исеме Захарьевский урамы. Чөнки Татарстан урамы белән башланганда анда булган ширкәү, Захарий һәм Елисавета ширкәүе. Аны сүткәннәр 1824 елда. И монда инде ул исемне бер кеше дә хәтерләми, ул урамның исемен тарихчылар гына хәтерлидер. 2013 елда бу урам яңа статус ала, җәяүлеләр урамы. Безнең Мәрҗани мәчетебез ул искиткеч, ул бит 18 гасырда салынган, Екатерина приказы буенча, и ул бер кендә ябылмаган. Совет заманында да ябылмаган. Аның шул хәтле хәтта менә башка динни кешеләр киләләр, менә мияларны инде чакырам, Мәрҗани мәчетенә экскурсияга, и алар әйтәләр, искиткеч аурамында диләр. Мусульман булмаган кешеләр дә сизә менә бу урынның изге икәнен. Без монда
тора башлагач, минем ирем гел әйтә иде. Резида, син белеп атлыйсыңмы? Менә, белеп атлыйсыңмы син менә моны? Уйлыйсыңмы син кая атлаганыңны? Мен әйтәм, беләм. Бу бит Апанаевлар йөргән урам, Тукай йөргән урам. Монда һәрбер адым үзе тарих дип әйтә иде. Ул инде хәзер мәрхүм, ул безнең белән юк, но аның сүзләре һаман минем колагымда яңгырый.